Табигатьтә май күңелдә яз җылысы бәйрәм рухы. Бүген 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәм Саба дулкыннары телевидениесе бүген җомга кичендә сезне район яңалыклары белән танышырга чакыра. Студиядә Гөлназ Гатауллина эшли. Бүгенге чыгарылышта пандемия чорында 3 яшькә кадәр кечкенә балалары булган гаиләләргә акчалата ярдәм бирелә башлады. Районда яшь белгечләрне торак белән тәэмин итү дәвам итә. Ветеринария табиблары йорт хайваннарына прививка ясый. Иң элек көн кодагында булган тема белән бәйле райондагы вәзгыять турында. Район үзәк шифаханәсеннән 30 апрельгә алынган мәгълүматлар буенча районыбызда 15 COVID-19 чирен юктыру очрагы расланган. Бүгенге көндә контактта булган 83 кеше медицина күзәтүе астында тора. Табиблар кисәтүе буенча коронавирус билгеләре күзәтелгән очракта бу югары температура, ютәл, тән ватылу, тамак авырту билгеләре булганда участок табибына яисә 235-40 телефоны буенча регистратурага хәбәр итүләре сорала. Шулай ук гигиена таләпләрен катгый үтәү, кеше күп җирләрдә маска киеп йөрү мөһим һәм үз изоляцияны саклауны да сорый табиблар. 5000 сум күләмендә түләү кемгә тиеш? Үз изоляция чорында халыкка мөрәҗәгатендә Россия Федерациясе президенты Владимир Путин гаиләләргә өстәмә финанс ярдәмнәр турында сөйләгәннән соң, яшь балалары булганнарда менә шушы сорау туды. Хәбәрчебез Раила Галявина Саба районара пенсия фонды идарәсендә булып, күпләрне тынгысызлыкта калдырган бу мәсьәләгә ачыклык кертте. Саба районара пенсия фондында үз изоляция режимы чорында эш гадәти вакыттагы кебек дәвам итә. 78 хезмәткәрнең һәр кайсы үз өстәле артында үзенә җаваплы бурычында. Хәзер аларда эшләр тагын да артты дияргә кирәк. Пандемия вазгыяте белән илдә игълан ителгән карантин дәвамында Россия президенты тарафыннан яңа указлар да туды. Аларны гамәлгә ашыру исә турыдан-туры пенсион фондлар эшчәнлеге белән нык бәйле. Халык теленә 5000 түләүләр дип кергән өстәмә финанс ярдәмен гаиләләргә илтеп җиткерү алар игенә төште. Гаиләләргә 5000 сум күләмендә финанс ярдәме федераль бюджеттан кискен эпидемиологик хәл шартларында Россия президенты Владимир Путин тарафыннан өстәмә ярдәм буларак билгеләнде. Һәм ул ана капиталы хукукына ия булган, балалары 3 яшькә кадәрге булган гаиләләргә генә кагылды. Шушы көннәрдә апрель ае өчен 5000 күчте. Бу акчалар гаиләләргә май-июнь аенда да күчәчәк. 5000лек бу түләүләр игълан ителгәннән соң әниләрнең сораулы шалтыратуларыннан пенсион фондның телефоны бер генә минутка да тынып тормый. Җитмәсә, үз изоляция чорында өйдән чыгып, монда да килеп булмый. Һәм фонд барысында халык файдасына хәл итеп эш итүне асатлаштыра. Безгә башта бик күп телефоннан шалтырату булды. Без аларга аңлаттык. Чөнки без бу ситуациядә пандемия бара бит инде, безгә килергә бик ярамый. Шуның өчен без гаризаны электрон рәвештә кабул итәбез. Шәхси кабинет белән файдаланырга кирәк. Бу яшь балалы гаиләгә бик уңайлы. Аның өчен алар монда килүдән азат ителә. Юлда да ирисе булмый, һәм монда чиратта да торасы булмый. Бу түләү ана капиталы хисабыннан түгел, гаиләләргә өстәмә финанс ярдәм буларак бара. Шунысын тәгаен аңларга кирәк. Ана капиталыннан инде файдаланучыларның да балаларына 3 яшь тулмаган очракта аны аларга хокукы бар. Бары тик бу хакта хәбәр биреп, әниләрнең электрон рәвештә үз шәхси кабинетларыннан пенсион фонд сайтына яки дәүләт хезмәтләре порталыннан гариза гына җибәрергә кирәк. Бүгенге көндә безгә 6 районга 3000 якын гариза тапшырылды. Шуның инде 2700 каралып түләүгә чыкты. Барлыгы 12 миллионнан артык акча чыгып китте бүгенге көнгә. Әле гаризаны апрель ае өчен һаман да кабул итәбез. Көн сайын личный кабинеттан алар безгә килеп төшә, без карар чыгарабыз. 5000лек бу ярдәм түләүләре өчен гаризалар агымдагы елның 1 октябренә кадәр кабул ителә. 3 ай эчендә түләүләр шушы бер гариза нигезендә башкарыла. Пенсион фондның ана капиталы белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре карар үз көченә кергән көннәрдә аеруча тыгыз режимда эшли. Тәүлегенә 500 гариза алар тарафыннан каралып, җавапка җибәрелә. Бүгенге көндә бүгенге ситуациядән чыгып, гаризалар электрон рәвештә керәләр. Кешеләрдән бары тик гаризаларны дөрес һәм игътибарлы итеп тутырулары гына таләп ителә.
Бигрәк тә минем әниләргә мөрәҗәгать итәсем килә иде. Шушы гаризаны тутырганда бүтән данныйларны тулы тутырга һәм аеруча игътибарлы булырга банк реквизитларын тутырганда банк счетлары ачык булсыннар, үзләре исеменә оформлены булсыннар. Әгәр дә аларның күптән түгел генә фамилиялары һәм бүтән даннылары үзгәргән булса, банковский счетлар актуаль рәвештә булсын инде. Әгәр дә фамилиялар үзгәрсә, хәзерге фамилиясенә оформлены булырга тиешләр. Шул барлык кергән гаризаларны үз вакытында карарга һәм акчаларны вакытында күчерергә тырышабыз. Пенсион фонд хезмәткәре Алсу Халиева үзе дә шушы түләүләр хокукына ия әни. Апрель айы өчен 5000 акчаны да алып өлгергәннәр. Яшь балалы гаилә бюджетына бик зур финанс ярдәме булуын әйтә. Минем дә менә 2 бала бар. Шушы 5000-не ишеткәч, мин дәгән заявление язарга булдым. Материнский капитал алганы юк, ләкин кулланмаганы имәле. Заявлениене язу белән икенче көнне керде заявлением һәм 3 көн эчендә решение чыгарып, уже 3 көн дигәндә акча күчте. Шушы 5000-не уйлап тапкан кешегә бик зур рәхмәт. Бу инде гаиләгә бик зур ярдәм. Әле ул 3 ай буе 15000 дигән сүз. Бик зур рәхмәт, бик уңайлы, бик зур ярдәм инде безгә, бик зур рәхмәт. Ана капиталы буенча агымдагы елның 15 апреленнән тагын да бер яңалык керде. Пенсион фонд хәзер ана капиталына сертификатны проактив рәвештә, ягъни электрон версиядә генә эшләп, әни кешенең шәхси кабинетына җибәрә. Алар аны үзләренә кирәк вакытта электрон вариантының выпискасын алып файдалана ала. Ана капиталы сертификаты өчен хәзер гомумән дә пенсион фондка килеп йөрү кирәк түгел. Ана капиталы буенча та бер яңалык җиткерәсем килә. 15 апрельдән башлап без ана капитал сертификатын проактив режимда бирә башладык. Бу гаиләдә күп көч түкмичә генә ана капиталы тизрәк алсын өчен эшләнә. Ана капиталы хокук бирүче бала турында без мәгълүматны ЗАГСтан алабыз. Шуларга нигезләнеп, без карар чыгарабыз материнский капиталга алу өчен. Ана капиталы ия булачак әниләрне әлбәттә дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинет булырга мөһим. Чөнки без материнский капитал сертификатын электрон рәвештә аларны шәхси кабинетка җибәрербез дә, шулар шәхси кабинеттан алар шуннан файдаланалар. Бүгенге көнгә Саба районара пенсия фонды проактив рәвештә үзе хезмәт күрсәтә торган 6 район буенча барлыгы 43 ана капиталына сертификат әзерләгән. Аларның 11-е Саба районына туры килә. 2020 елда ана капиталы программасына күп үзгәрешләр кертелде. Төп яңалыкларның берсе бу елның 1 гыйнварыннан беренче бала алып кайткан гаиләләргә дә 466,617 сум күләмендә ана капиталы бирелә башлады. Икенче баласын алып кайтучыларга бу сумма 616,617 сумны тәшкил итә. Әгәр дә бер нинди проблемалар килеп чыкса, гаризаны җибәргәндә безгә телефоннан чыга алалар. Без бүтән кешегә дә булышырга тырышабыз. Учетный записьләр белән дә безнең автоматизаторлар, программистлар барыбыз да булышабыз. Халыкка хезмәт күрсәтәбез. Чисталык 2 айлыгы кысаларында агачы турту акциясе дә үтә. Райондашларыбыз һәр ел бу эштә актив катнаша. Утырту белән бер рәттән аның исән-имин үсүен кайгыртуны да максат итеп куя. Узган елларда һәм бу атна дәвамында берничә авыл җирлегендә һәм оешма предприятиедә агач утырту оештырылды. Без дә бу эшкә кыскача күзәтү ясадык. Elhamdülillah inşallah babayların isteğleri menə şuşunday ağaçları qatdabız. Minlərinin beyik vatan soğuşunda oturtlar, həlak bulğan babaylarının ruhuna bizge dua olub, yapsın, maturu bulup üstünlər deyip ağaçı qırtdabız. Безнең бөтен тирә-ягыбызны яшеллек бизи. Бу уңайдан Тимошык авыл җирлегенең Мингәр авылы халкы бәхетле. Соңгы елларда авыл биләмәсендә агач утырту даими башкарылып тора. Чисталык 2 айлыгы кысаларында Булгар җәмгыятьчеләре тарафыннан көн саен 100 төпләп агач утыртыла. Алар арасында тополь, шыршы, нарат агачлары бар. Узган ялда җиңүнең 75 елыгы уңайнан Бөек Ватан сугышы ветераннары истәлегенә куелган обелиск янында 4 нарат агач утыртылды. Киләчәктә
Программында шыршы агачлары да булачак. Яшеллекне матур булганга күрә генә хөрмәт итмибез. Ул җир йөзендәге барлык тереклекнең, кешеләрнең төп яшәү чыганагы. Акциягә Мишән авыл җирлеге дә кушылды. Елга буена 7 төп миләш, 8ләп нарат утырттылар. Үзендә җаваплылык туйган кеше аның төпләнеп үсеп китүе өчен дә борчылып яши. Бу агачлар язмышы да утыртучылар күзәтүендә булачак. 28 апрель көнне район ветеринария берләшмәсе белгечләре дә өмәгә чыкты. Алар биналары янындагы территорияны җыештырып, 7 төп нарат утырттылар. Урманнар бетәр, утырт яңаларын, киләчәк турында уйласын дигән әйтем сүздә генә калмыйча, тормышта даими чынга ашырылсын иде. Бу көннәрдә район ветеринария берләшмәсе табиблары башка эшләрдән тыш план буенча кытыру чиренә каршы йорт хайваннарына прививка ясауны тәмамлап килә. Саба районында 2019 елда һәм бүгенге көнгә кадәр йорт хайваннары арасында кытыру чире йоктыру очрагы теркәлмәгән. Бу дәваланмый торган чир, әмма ел саен вакцинация ясату дәвалау эффекты бирә. Безнең иҗат төркеме Сатыш ветеринария участогында булып, андагы эш барышы белән танышып кайтты. Сатыш ветеринария участогы белән 20 еллык эш тәҗрибәсе булган Татарстан Республикасының атказанган мал табибы Илнур Мәсхутов мөдирлек итә. Хезмәттәше Илшат Шакиров белән кара-каршы эшлиләр. Бу участокка 12 авыл керә. Шәхси хуҗалыкларда гына да 2420 баш терлек исәпләнә. Менә һәр яз көне язгы прививкалар эшлибез инде. Бүгенге көндә 12 авылның 11 авылына кытыру чиренә каршы бөтен терлеккә дәгән андары этләнмәчеләргә бөтенсенә эшләп чыктык. Бүгенге көндә Сатыш авылына эшлибез. Соңгы авыл хәзер безнең бер 2 көннән эшләп бетеребез дип, Сатыш зуррак булгач бер көндә генә эшләп бетереп булмый. Участокта соңгы вакытта йорт хайваннары арасында кытыру чире теркәлмәгән. Гадәттә сыер малында бозаулаганнан соң үзлегү барлыкка килә. Сирәк булса да лейкоз чире ачыклана. Медикаментлар, инструментлар ягыннан кытлык юк. Табиблар, ветаптека аның белән тулысынча тәэмин ителгән. Лейкоз чире булгалаганы бар алдагы елларда. Частный хуҗалыкларда да аларның сыерларын шул тикшереп, үзәлләре итеп куябыз да. Андары шул хуҗа белән сөйләшеп, хуҗаларга аңлатып инде. Ул сыерны дальше асырамыйлар, тапшыралар инде. Да, безнең үзебезнең бүгенге көндә участок буенча 12 авыл дагы, андары 3 хозяйство керә бездә дагы, фермалар буенча инде. Аларында без эшлибез, бөтен каннарын тикшертәбез. Бу фермалар тоже Сатыш хуҗалыгы, Юлбат, Шытсы хуҗалыгы керә безгә. Ләкин безнең участокта лейкоз авыруы юк бүгенге көндә сыерларда. Шакыру булса табиблар тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ярдәмгә ашыга. Без булган Хадиевлар гаиләсендә 1 сыер, 2 бызау. Гаилә башлыгы Фәрит абый киләчәктә баш санын тагын да арттырып, 2 сыер, 3 үгез, 2 тана калдырга уйлый. Юкка гына халыкта да сыйлы көнең сыер белән димиләр. Гомер буе мал асрыйбыз, Аллага шөкер, мөмкинлек бар. Малсыз яшәп булмый бит инде, авыл җирендә булгач, ансыз кызык та түгел. Алай яшәү булмаса, кызык. Бит врачлар килеп ел сайын укулларын кадап торалар инде. 5 сыйныфтагы да, эткәмәчәгә дәгән барсына да Сибирский язбыга 2 тапкыр килеп казыйлар. Нигә 5 сыйныфтагы елга бер мәртәбә ел сайын бердә калганнары юк. Кайчан проблема чыгып, авыртып китсәләр дә, кайчан чакырсак та, һәр вакыт тәүлекнең кайсы вакытында булсын, табибларыбыз бик әйбәт, Аллага шөкер, һәр вакыт тыңлыйлар, һәр вакыт киләләр. Төнге сәгать 2 дип тә тормыйлар, 3 дип тә тормыйлар, вакытым юк дип тә тормыйлар, вакыт табалар. Бик әйбәт врачларыбыз, Аллага шөкер. Безне Аллаһ Тәгалә шундый табиблар белән нигъмәтләде, шуңа бик куанабыз. Авыл кешесенең күбесе мал асрап, бакчада яшелчә, җиләк җимеш үстереп көн күрә. Участокта иң күп сыер асраучылар Төнеке авылыннан Гыйзатуллиннар. Аларның 13 башлап савым сыеры бар икән. Шытсу авылында 5 сыер асраучылар очрый. Прививканың һәр малга үз дозасы. Табиблар аны ныклы контрольдә тота. Кытыру чиренә каршы вакцинация сыерларга 5 мл ясала тир астына. Сарыклар малына булса 3 мл. Отларга 2 мл. Туры тир астына эшләнә инде бөтенсенеке. Этләргә, мәчеләргә 1 мл. Этләрнең зуррак
Төпләр булса инде, аларга 2 мең литрдан тиеш була. Үй эчендә торучы экзотик жанварлар шулай ук табиблар күзәтүе астында. Билгеле булганча, этләргә дә хәзер махсус документ тапшыралар. 12 авылга 218 паспортлы эт бар. Актырнакка котыру чиренә каршы икенче тапкыр прививка ясадылар. Шунда ук бу мәгълүмат паспортка теркәлә. Авыру куркынычлардан санала. Әгәр тиешле ярдәм вакытында күрсәтелмәсә, ул 100% очракта үлем белән тамамлана. Хәтта песиләр дә прививкадан читтә калмады. Дөньяда нинди генә вазгыять булса да, авылда тормыш кайный. Утырту сезоны башлангач, Фәрит абыйның тагын бер эше арта. Ул шәхси тракторында бәрәңге утырта башлаячак. Билгеле булганча, авылларда көтү чыгар алдыннан сыер малын бер урынга җыеп, лейкозга каршы кан алу оештырыла иде. Эпидемия белән бәйле рәвештә хәзергә моның буенча төгәл мәгълүмат юк. Мал табиблары бу эшне өйдән өйгә йөреп башкарырга мөмкин дигән фараз гына бар. Республика күләм яшь белгечләргә аренда торагы программасы кысаларында районыбызда йортлар төзелеп тора. Апрель айының соңгы атналарында Явлаштау авыл җирлегендә 4 яшь гаилә тораклы булды. Авылларда яңа йортлар төзелү авылның киләчәге булуын, биредә яшьләр тормыш итүен күрсәтеп тора. Авыл җирлекләрендә яшь белгечләрне тораклы итү һәм авыл җиренә квалификациялы белгечләр тарту максатыннан тормышка ашырыла торган яшь белгечләргә аренда торагы программасы бик күп яшьләрнең тораклы булу хыялын тормышка ашырга ярдәм итте. Явлаштау авыл җирлегендә яшәүче һәм эшләүче 4 яшь гаилә апрель айының соңгы атналарында нәкъ менә әлеге программа кысаларында төзелгән өйләрдә яши башлады. Явлаштау урта мәктәбенең җәмгыять белеме фәне укытучысы Минсур Хәсәнов үз эшен дистанцион дәвам итү өчен ноутбук дәреслекләрне иң беренче итеп күчереп куйган. Тормыш иптәше һәм улы да шушы көннәрдә өр-яңа үз өйләрендә яши башлаячаклар. 25 апрельдә безгә документ договор ясалды. Һәм хәзер күчү бара. Безнең әкренләп кенә җирләр, шул тирә-якта җирләр әзрәк пычраграк булгач, әзрәк кыруын көтәбез инде. Бүтән әйберләрне алып килеп бетерүче. Бүтән нәрсә көйләнде, мебельләр кайтты, бүтән абойлар, бүтән нәрсә үзләре эшләделәр, кирип кенә торып эшләргә. Яшь белгечләргә аренда торагы программасы кысаларында төзелгән өйләр җыйнак та, матур да. Иң мөһиме биредә яшәүчеләргә уңайлы һәм җайлы булсын дип төзелгән. Районыбызның ПМК мелиорация оешмасы төзүчеләре намус белән эшләп, булсынга дип тырышып йортларны җиткереп хуҗаларына тапшырганнар. Комфорт тибындагы 72 квадрат метрлы 2 бүлмәле йорт мунчасы да булуы белән шәһәр фатирыннан да уңайлырак. Җиһазлар, кухня гарнитуры, диван тахталар, газ плитәсе, санузел әйберләре берсен дә сатып аласы түгел. Капка кыймалар да эшләнгән. Без килгән көндә Шәмәрдән күп тармаклы предприятиесе хезмәткәрләре килеп, Минсур Хәсәнов белән коммуналь хезмәтләр күрсәтүгә договорда төзеп киттеләр. Яңа өйгә күчү шатлыгын кичерүче яшь гаиләләрнең тагын берсе Рәзинә һәм Рафил Шамиловлар. Рафил җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятендә тракторда эшли. Рәзинә әлегә бәби ялында. Гаиләдә нәни Ралина үсеп килә. Рафилнең төп йорты да ерак түгел. Үй салу турында уйламыйча да булмас иде. Чөнки әле Рафилнең инесе дә бар. Аренда торагы программасы буенча торак алу исә аларның иң зур хыялларын, үйле булу хыялын тормышка ашырган. Без моңарчы менә бу күрше урамда гына торалар безнең. Иремнең әтиәнисе, алар белән яшәдек. Ирем авыл собада эшли. Үзем хәрәм кибетендә эшләдем мин. Бәбе яп кайтканчы, хәзер декрет ялында. Бу өйгә 17 апрель күчтек. Рахмәт бик зур шушы өйне эшләгән кешеләргә. Бик әйбәт, бик бүтән уңайлары да бар, уңайлыклары да бар. Еләнеп беттегезме? Әле үзегез торган өйгә кайтып китәсегез килмиме? Юк, еләнеп беттек инде. Кайтасы килә дип әтиәниләр көн саен килеп тора. Монда якын гына булгач, бәбей дә карарга булышалар. Булай еләнәбез, Аллага шөкер. Шамиловлар гаиләсе яңа өйләренә инде ияләшеп тә беткәннәр. Көннәр җылту белән бакчада эшләргә хыялланалар. Чәчәкләр, яшелчә, җиләк-җимешләр үстерәчәкләр. Шулай ук авыл җирендә яшәгәч, терлек, кош-корт асрага да кирәк булыр. Абзар сарайларсыз да булмас диялар. Шамиловларның күршесендә яшәүче Алина һәм Хәйдәр Нургалиевлар да быелның апрель айында яңа өйдә яши башлаганнар. Алар икесе дә Татмет агрода эшлиләр. Мишабаш авылында яшәүче Ринат Хөсәенов та аренда торагы программасы
кысаларында яңа иле булган. Килешү нигезендә йорт ияләре аренда һәм коммуналь хезмәтләр өчен акча түләргә йөкләмә алалар. Аренда торагы программасы хәзерге вакытта яклау таба, фатир булдыру һәр гаилә өчен мөһим фактор. Явлаштау авыл җирлегендә әлеге программа буенча йорт салырга дип тагын 4 җир участогы әзерләп куелган. 30 апрельдә Россия янгын сөндерү хезмәте көне билгеләп үтелде. Бу батырлык, кыюлык һәм түземлелек кебек асыл сыйфатлары белән аерылып торган кешеләрнең янгын сөндерүчеләрнең һөнәри бәйрәме дигәнсез. Янгыннарга каршы көрәшне оештыру тарихы 15 гасырга ук Василий Темный патшалык иткән чорларга барып тоташа. Моннан 3 гасырдан артыграк элек янгынга каршы беренче дәүләт указлары дөнья күрә. Аларда ут белән ничек эш итү кирәклеге, аңардан нинди шартларда файдалана алу мөмкин булуы турында бәян ителгән була. Тарихы еракта булса да, хезмәт асылы шул ук кала бирә. Районыбызда эшләп килүче 129 номерлы янгын сөндерү коткару части бүген бәйрәмне нинди нәтиҗәләр белән каршыла. Бу хакта тулырак часть начальника Илдар Закиров сөйли. У нас, как говорится, работы всегда предостаточно. Мы 2019 год закрыли с 19 пожарами. На сегодняшний день у нас по сравнению с прошлым годом уже на 1 пожар больше идет. В прошлом году на данный период у нас 6 пожаров было зарегистрировано, на сегодняшний день уже 7, что уже идет рост пожара. Естественно, у нас это все связано с тем, что в основном происходило сжигание травы. На сегодняшний день мы эту работу профилактически проводим с отделением Госпоснадзора совместно с начальником Галимуллиной Нурой Рифкатовичем, старшим дознавателем Хузиным Илдаром Талгатовичем. Мы больше стараемся довести меры пожарной безопасности до населения, что это не стоит делать, сжигать траву и соблюдать все меры пожарной безопасности на территории нашего района. И в связи с тем, что у нас по постановлению Кабинета Республики Татарстан на территории республики установлен особый противопожарный режим, это с 15 апреля по 17 мая, естественно, никакого сжигания мусора, никакого сжигания травы не допускается. Это все делать. И если это данный факт является, естественно, данное виновное лицо будет привлечен к административной мере ответственности. Ну, наша пожарная часть, в принципе, как говорится, в основном сейчас направлена не только на тушение пожаров, но и на ликвидацию дорожно-транспортных происшествий. У нас работает 41 работников нашей части. И также имеется 3 пожарных техники. Для тушения пожаров на территории нашего района имеется 19 добровольных пожарных команд, которые расположены в основном в сельских поселениях района. Также имеется 3 отдельных поста противопожарной республики Татарстан. Это у нас в Укшурме, в Лесхозе и в Шамардане, и зональный поисково-спасательный отряд номер 4. Вот все наши силы и средства, которые мы стараемся, как говорится, предназначены для организации и тушения пожаров на территории, как говорится, Сабинского муниципального района. Техника у нас обновляется. Мы обновили технику в прошлом году в добровольной пожарной команде из Минского сельского поселения, Шикшинском сельском поселении. Как говорится, эту работу мы стараемся вести. А на сегодняшний день, в этом году, мы планируем заменить пожарную технику в Кильдебязском сельском поселении. Надеюсь, что у нас это все дело получится. Ну и также у нас работа не стоит на месте. Мы эту работу обновления техники ведем, как говорится, и в нашей пожарно-спасательной части. Причины возникновения пожаров очень, как говорится, различны. Но самое распространенное – это неосторожное обращение с огнем при курении, короткое замыкание электропроводки, что приводит часто к возникновению пожара. Также нарушение правил пожарной безопасности при использовании отопительной печи. Это основные причины возникновения пожара. А так, в принципе, есть и детская шалость, также могут быть и природные причины, это удар молнии. В прошлом году у нас было зарегистрировано гибель 1 человека на пожаре и 2 травмированных. На сегодняшний день, как говорится, пока ситуация благополучна, данных, как говорится, фактов нами не допущено. Но здесь я могу порекомендовать единственное, что нашим жителям района, то, что все равно великие праздники, 1 мая, 9 мая, День Победы, тем более юбилейная дата, 75 лет, здесь народ не удержишь. Просто наша рекомендация такая, то, что все равно сейчас в связи с коронавирусом, пандемией, которая у нас происходит в нашем мире, как говорится, не рекомендовано выходить в лесной массив. Все, естественно, будет находиться дома, готовить шашлыки. В связи с этим я рекомендую при приготовлении шашлыки использовать только древесный уголь, не разжигать открытого огня. Вокруг мангала в радиусе 5 метров никаких либо строений, зданий не должно находиться. Но и здесь, естественно, в радиусе 1 метра от мангала никакого горючего мусора ничего не должно быть.
Ну и рекомендую также при себе иметь первичные средства пожаротушения на всякий пожарный случай, как говорится. Это не обязательно порошковый огнетушитель, углекислот, достаточно можем поставить на сегодняшний день либо ведро с водой, либо лейку с водой, в случае, если вдруг форс-мажорная ситуация возникает, чтобы оперативно это все дело, как говорится, потушить мангал, который, как говорится, вышел из-под вашего контроля. Уважаемые сабинцы, поздравляю вас с наступившими первомайскими праздниками, а также с наступающим праздником Днем Великой Победы. Желаю вам всем крепкого здоровья, семейного благополучия, успехов в труде и соблюдайте все меры пожарной безопасности. Бездә үз чиратыбызда янгын сөндерү хезмәтендә булучыларга ныклы сәламәтлек, җиңел булмаган, әмма мактаулы эшләрендә уңышлар, имин яшәүләрен телибез. Янгын тревогасы сигналлары сирәк яңгырасын иде. Дәвам итәбез. Районыбызда гомер итүче ике бөек ватан сугышы ветераны бу атнада үзләренең улуг юбилейларын билгели. Иске Икшермә авылында яшәүче Нурислам абый Фархуллинга 27 апрель көнне 95 яшь тулды. Төбәк авылында гомер итүче Хаҗи Әхмәт Әлмиев бүген 1 майда бер гасырлык юбилейын каршы алды. Фашист илбасарлары белән күзгә-күз очрашып, имин көннәр өчен аяусыз көрәшкән райондашларыбыз турында алдагы юбилей елларында төшергән язмаларыбызны хәзер кабатлап хатирәләрне яңартырбыз. Нурислам Фархуллинның кызганычка каршы тормыш иптәше Гөлбикә апа инде вафат һәм ул бүгенге көндә ялгыз гомер кичерә. Хаҗи Әхмәт Әлмиев хәзерге көндә килене Нойлә апа карамагында яши. Ветераннарның икесендә чын күңелдән улуг юбилейлары белән котлыйбыз. Алдагы көннәрдә саулык, сәламәтлек, кадер-хөрмәтле тормыш телибез һәм якты матур көннәр бүләк иткәннәр өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Хәзер әйдәгез язмаларга күз салыйк. Беренче майның кояшлы иртәсе Төбәк авылында яшәүче Әлмиевлар гаиләсендә бик җанлы башланып китте. Кичтән үк өйгә кайтып тулган уллар, киленнәр, оныклар барысының да үзенә бүленгән эше бар. Бүген аларга зур кунаклар киләчәк. Гаилә башлыгы әтиләре Хаҗи Әхмәтнең улуг юбилее 95 яшь тулган көнне район җитәкчеләре белән билгеләү гадәте яши бездә. Һәм алар көттерми килеп тә җиттеләр. Туган көнең белән беренчедән, икенчедән 1 май бәйрәме белән якынлашучы җиңү көне белән дә сезне котларга дип килдек. Район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тохир Шәрәфиев Бөек Ватан сугышы ветераны Хаҗи Әхмәт Әлмиевка иң ихлас теләкләрен әйтте. Район хуҗасы Рәис Миннаханов исеменнән бүләкләрен тапшырды. Кунакларны бу йортка китергән тагын бер зур сәбәп Россия президенты Владимир Путин кул куйган котлау открыткасын Хаҗи Әхмәт агайга көнендә кул кысып бирү. Мин 1939 елның 8 ноябрендә Саба военкоматыннан сугышка алындым. Мин Байкал күле арты 165-нче мота стрелковой бригадада хезмәт иттем. Мин ел ярым хезмәт иткәч 41 елны сугыш чыкты. Сугыш чыккач безне Москвага дип вагонга тиядиләр. Без Москвага булмадык. Икенче Япония фронташлар дип хәбәр итте Сталин. Ишеткәнсез ансындагын японнар керә бурышка Германияга. Без Амур елгасы буена bütün войска белән, артиллерия белән шунда килеп урнаштык. Хаҗи Әхмәт абый сугышта үз башыннан кичкәннәрне менә шулай җепкә тезеп сөйли. Кайда булган, нинди чолганышта калган, кайсы шәһәрләрне азат итүдә катнашкан. Барысында елын, исемен әйтеп, хәтер сандыгын сүтте. Яраланырга да туры килә аңа. Пуля кыйпылчыгы яңагын ярып үтә, карынын тишә. Госпитальдә дәваланып, кабат сугышка керә. Белореченский дигән районга барып җиттек инде чигенеп. Менә Белореченский районда тагы бер река бар икән, анда Били дигән. Ну, әлләрсә тирән түгел. Ага каты. Менә шуны чыгарганда инде бүтән булган артиллерияне, бүтән булган нәрсәне ватарга калдырырга куштылар.
Шуннан аннары біз мылтыққа қалдық. Мылтыққа қалып, аннары Туапсе шәһәренә чаклы чигендек. Иң сөйенішлісі утлы йылларны исән имин узып, җиңүне каршылау була. Гомер бетмәгәч яшисең икән ул ди. Ә бит күз алдында дошман күпме фронтовик дусларының башына җитә. Ул вакытта ул җиңү көнендә шатлыклы шундый никем булды инде, бөтен ниебез белән сугыш беткәнлеккә. Исән калганнар сөйенішле булды инде. Героебыз туган якларга кайткач колхоз эшенә җигелә. Лаеклы юлга чыкканча руль иярлый. Алдынгы шофер буларак бик күп бүләкләр, исемнәр ала. Гаиләсен кора, үз куллары белән урманын кисеп, йортын җиткерә. Җәмәгате Минисапа белән бер дигән итеп яшиләр. Әби белә 7 бала, 7 малай үстердек икебезгә. Әбине эшләтмәдем мин. Әби дә генә торды инде эшкә, җибәрмәдем, балалар яшь булгач. Бәхетле гомер кичергән Әлмиевларга тигез картлык насыйп булмый. Моннан 17 ел элек Минисапа гүр иясе була. 10 онык, 11 оныкчык та бабайлары тирәсендә кайнашып үскәннәр. Иң мөһиме алар аның белән горурланалар. Ни дисәң дә, бабайлары сугыш кичкән ветеран, герой. Хаҗи Әхмәт абый үзләренә күргәннәре турында сөйләргә ярата. Армия тормышы кирәк, ватанны саклау ир-егетнең бурычы ди. Менә шулай көр-кәеф, күтәренке күңел белән яши бүген ветераныбыз Хаҗи Әхмәт Әлмиев. Немец элбасарларына каршы барган Бөек Ватан сугышында ирешкән җиңүгә инде 70 ел узып барса да, Нурислам абый сугышта булган көннәрен, андагы канлы бәрелешләрне әле хәтереннән җуймаган. Аның һәр мизгелен бүгенгедәй исендә тота. 1943 елның декабрендә сугышка алына ул. 2нче Балтык буе фронтына алгы сызыкка эләгә. Передовайга чистый алдыгы сызыкка барып кирдек бер төнне. Великий Луки, Ржев шәһәрләрен Тағы шунда шуларны немецлардан арындырып, хаманда алға таба барған вакытта 44 елның 3 февраль күнне Витовский шәһәрен алырга барган каты сугышларда 3 февраль көнне иртә белән каты жараландым мин. Менә ул кулның шушында менә монда да бар, моннан да менә булар бөтенесе теккәләп кенә куеп неткәннән. Алган авыр җәрәхәтләр Нурислам абыйга башкача ут эшенә керергә ирек бирми. 1944 елның маенда тылга кайтып хезмәтен дәвам итә башлый. Сугыш кырында кылган батырлыклары өчен 2нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы ордены, Жуков исемендәге сугышчан хезмәтләре өчен һәм барлык юбилей медальләре белән бүләкләнә. Туган авылы Казанчы Бигәнәйдә колхозда кырчылык бригадиры булып эшли. Аннары хокук органнарына эшкә чакыралар. 13 ел дәвамында ул Иске Кишермә авылында участок вәкаләтлесе хезмәтен башкара. Җиңү көне аның өчен аеруча шатлыклы була. Поле яңгыр астыннан исән калып, сөенгәч нишләмәк кирәк? Сөенәсең инде. Дусларың белән кочаклашасың, ушасың шулай. Безгә дөресен әйткәндә, менә хәзерге яшьләр шикелле яшьлек заман эләкмәде инде сеңнекәем. Без аны күрмәдек, бөтенләй. Авылдан ирләр китеп бетүгә 12 яшьтән ат белән шәмәрдәнгә икмәк ташытып, минем ул шәмәрдән белән арадагы таш юлның берсенә дә бер ташына да басмаган җирем калмагандыр. Хәзер Аллага шөкер бик читен заманнар артта калды. Алар жаңадан килергә язмасын монда. Бер кешегә дә без күргәннәрне күрергә язмасын. Аллага шөкер, хәзерге көн бик рәхәт, тыныч тормышта яшибез. Илгә көнгә лаеклы 2 ул, 1 кыз үстергәннәр. Рәис уллары гаиләсе белән
Мамадыш районында Илдарлары гаиләсе белән Чаллы шәһәрендә кызлары Кадрият Тверь өлкәсендә яши. Барысы да әти-әнисеннән иң яхшы сыйфатларны гына алып, әтиләренең юлын дәвам итеп, ветеринар белгечлеге үзләштереп, эшләп яшәп гомер иткән көннәре. Бөек Ватан сугышы ветераны туган көнендә котлауларны балалары оныкларыннан гына түгел, район җитәкчелегеннән дә кабул итте. Юбилее белән тәбрикләп, башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев килеп аңа истәлекле бүләк Россия президенты юллаган котлау открыткасын тапшырды. Сез кылган батырлыклар белән горурланабыз, сез китергән тынычлыкта яшибез. Рәхмәт сезгә, диде ул. Бәйрәм теләкләрен хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Мөхәммәтшин һәм авыл җирлеге башлыгы Рәсимә Нургалиевалар да ирештерде. Әйе, бүген бик хөрмәттә яши Нурислам абый белән Гөлбик апа. Алар авылда гына түгел, район күләмендә үрнәк гаилә, тырышлык, хезмәт сөйшәнлек һәм мәрхәмәтлелек өлгесе. Бүген май айының 1-нче көне яз һәм хезмәт бәйрәме итеп билгеләп үтелә. Бу халыкара хезмәт ияләре бердәмлеге көнедә. Тарихка күз салсак, 1886 елның 1 маенда Америкадагы Чикаго шәһәренең завод-фабрикалары эшчеләре 8 сәгатьлек эш көне урнаштыруны таләп итеп урамга демонстрациягә чыгалар. Ләкин ул кайгылы тәмамлана. Полиция 6 эшчене атып үтерә. 1889 елның июль аенда Парижда 2-нче интернационалның оештыру конгрессы делегатлары 1890 елдан башлап ел сайын 1 май көнен шул кайгылы хәлләрне искә алу көне итеп билгеләргә карар кыла. Шөкер, хәзерге тормышыбыз бик тыныч. Шуңа күрә дә инде аны яз һәм хезмәт бәйрәме буларак каршы алабыз. Советлар Союзы чорларында 1 майда кулларга шарлар, тынычлык символы булган күгәрчен сурәтләре, чәчәкләр, тынычлык, хезмәт, май дип язылган транспарантларны тотып демонстрациягә чыгу гадәте дә бар иде. Халык җитәкчеләренең хезмәт ияләренә булган мөрәҗәгатьләрен, нутыкларын тыңлап бәйрәмне үткәреп җибәрә иде. 90нчы еллардан мондый демонстрацияләр үткәрелми башлады. Хәзер халык яз һәм хезмәт бәйрәмен өйдә ял итеп, бакча йорт тирәләрен җыештырып, тәртипкә китереп үткәрә. 2020 ел ТАССРның 100 районыбызның 90 еллык юбилейлары. Атна информацион программасы чыгарылышы ахырында бүгеннән без сезне үткәннәрне барлап сәхифәсендә төрле елларда эфирга чыккан архивыбызда сакланучы язмалар белән таныштыра башлыйбыз. Тапшыруыбыздан соң Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан чыгучы Сез мәңгегә безнең хәтердә сәхифәсе дә урын алачак. Бүгенгә менә шулар, алда май бәйрәме яллары, яз һәм хезмәт бәйрәме белән барыгызны да тәбрик итәбез. Илләребездә, дөньяда тынычлык булып, һәркем шатлык куанычлар белән яшәсен иде. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин майның тагын 11 көнен үз изоляциядә үткәрергә дигән карар чыгарды. Шуңа күрә өйләребездә генә калып, ялларны күңелле, файдалы, тыныч үткәреп һәм үзебезне саклап, сәламәтлекләребезгә игътибарлы булып яшик. 1930 ел. Бөтен Союз Үзәк башкарма комитетының 10 августындагы карары нигезендә Саба районы төзелә. Ул үз эшенә Саба, Мамалай, Әбде, Теләше һәм Шүрилев болысларын берләштерә. Районның гомуми майданы ул чакта 1690 квадрат километр тәшкил итә. Чагыштыру өчен, бүгенге көндә районыбызның майданы 1098 квадрат километр. Биредә яшәгән халык санына килсәк, ул 74288 кеше белән исәпләнә. Шунысы да кызыклы. Бүген районыбызда 31700 кеше яши. Димәк, 75 ел эчендә халык саны икеләтә кимегән. Районыбызның җитәкчеләренә килгәндә, 1930 елның сентябрь башында Саба райкомының беренче секретаре итеп Гомәр Шагов сайлана. 1931 елның июленнән аны Галимҗан Кәримов алыштыра. 1936 елда райком секретары булып Салих Маратов сайлана. 1937 елда партия райкомын Жәләев җитәкли. Исеме билгесез. 1938 елдан районыбыз белән Сабир Шакир улы Шакиров идарә итә башлый. Узган гасырның 30 еллары илебез тарихында колхозлашу чоры буларак билгеле. Архив материалларына караганда 1931 елда безнең районда 51 күмәк хуҗалык булган. Анда халык мөгезле эретерлек, ат, сарык, дуңгыз асрау белән шөгыльләнә. 2 ел эчендә сөтчелек, сарыкчылык фермалары күпләп сафка бастырыла. Куян үрчетү совхозы төзелә. Моннан тыш колхозларда каз, үрдәк, тавык фермалары да эшләп килә. Игенчелеккә килгәндә, бу елларда кул хезмәте, ат кеше, техника белән алыштырыла башлый. Мәсәлән, Тимершык авылына беренче трактор 1930 елда китерелә. Әмма аны йөртә белүче генә табылмый. Хәтта астына ут ягып караучылар да була.
Шунлыктан тракторны МТС-ка озату ягын карыйлар. Технологиялар кулланып эшләү үз нәтиҗәсен озак көттерми. Иген басулардан алынган уңыш әкренләп үсүгә таба бара. Бигрәк тә 1937 елда колхозлар моңарча күрелмәгән уңышка ирешә. Бертеклеләрнең һәр гектарыннан 13,9 центнер ашлык җыйналар. Район оешкан елларда күп кенә төзелеш эшләре дә алып барыла. Бүгенге көндә Сабат тоннары газетасы редакциясе урнашкан бина 1930 елда салына. Анда район советы башкарма комитеты һәм партия, комсомол райкомнары урнаша. Аңа хәтле бу урында мәдрәсә булган. Бу елларда Саба, Теләче, Азин МТСлары төзелә. Дәүләт банкы, Соклык кассасы, элемтә бүлегенең элеккеге бинасы сафка баса. Саба орта мәктәп бинасын төзүгә 1931 елда киришәләр. Авыл хуҗалыгы техникумы, балалар бакчасы, янгын сүндерү депосы, сырхауханәләр ачыла. Колхозларның җирләренә ашлама җитештерү өчен Шәмәрдән урманында Ылыяз басу артында 1930 елда известь заводы эшли башлый. Райондагы юллар да игътибарсыз калмый. 1934-36 елларда таш җәеп Саба Шәмәрдән юлы салына. Байлар Сабасының үзәк урамнарына да ул елларда таш түшәлә. Сәүдә дә киң җәелә, күп санлы кибетләр ачыла, Потреб кооперация җәмгыяте оештырыла. Шул ук вакытта бу хезмәтләр белән берлектә халыкны мәдәни агарту юнәлешендә дә зур эшләр башкарыла. Район үзәге Сабада клуб һәм театр ачыла, китапханә эшли. 1930 елның 25 ноябрендә колхоз байрагы газетасының беренче саны дөнья күрә. 9 елдан Саба җирле радиосы беренче тапкыр эфирга чыга.